Сәләр мисез, саулар мисез, сәлам сезгә. Менә шушындый матур урыннан бу дачаның дип инде Сталинның дачасы, дачаның Сталины дип әйтәсе идем. Сталинның дачасы. Яши белгәннәр бит әйме заманында. Ну, Сталинны әйтәм әле. Аның Советлар Союзында барлыгы булган 18 дачасы. Шуларның икесе Абхазиядә, икесе Мәскәүдә. Иң яратканнарны әйтәм әле, 5-се иң яратканы дип исәпләнгән. Һәм берсе менә шушында Сочида. Сочидагысын, менә монда әнә тегендә карагыз, каршы якта урнашкан Ахун тавы һәм анда урнашкан Ахун башнясы. Аны бәлки күпләрегез беләдер, кайберләрегезнең булганы бардыр. Минем дә булганым бар анда, ләкин башның үзенә менәргә нишләптер туры килмәде. Һәм ул башняны төзеткәннәр нәкъ менә Сталинның әмере буенча. Нәрсә өчен төзеткән дисәгез, ну булай гына тирәк матурлыкка хозурланыр өчен. Бинаны 1931 елда салып чыгалар. Архитекторы Мирон Миржанов. Аны Сталинның шәхси архитекторы дип тә атап йөртәләр. Дача диңгездән 160 метр биеклектә урнашкан. Монда җылы диңгез һавасы белән тауның салкын һавасы бергә кушылып, гаҗәеп климат оеша. Бу кудрәтле җир бөек юлбашчыны үзенең шифалы табигаты белән әсер итә. Дача янындарак урнашкан Мацестаның шифалы сулары белән Сталин ревматизмны дәвалый торган була. Хәзер көннәр салкынрак турса да, ну хәзер менә үскәрәк менгәч, монда футболкадан миңа җылы. Аста булганда мин курткадан идем җил иде. Салкын һава торышы һәм гомумән хәзер октябрьнең азагы булуга карамастан халык монда менә үзегез күреп тора аласыз. Шактый күп киләләр, йөриләр, экскурсионный группа белән йөртәләр. Экскурсиягә килүчеләр шул кадәр күп. Экскурсоводлар күрәсең бик аз. Менә син кассага керәсең, түлисең һәм сиңа номерны калдырасың. Экскурсовод бушагач кына сиңа экскурсия үткәрәләр. Шуңа күрә менә безгә билетлар алганнан соң әле 1 сәгать көтәргә куштылар экскурсоводның бушаганын. Сталин Сочидагы дачасына 1937 елдан 1950 елга кадәр килеп ял итә. Августтан алып октябрь башына кадәр ул монда. Күз алдына китерәсезме, Советлар Союзы кебек зур ил белән ел саен диярлек 2 ай дәвамында шушыннан торып идарә итә. Сталинның дачасы, үзегез күреп торасыз, гел ямь-яшел төстә булган. Инде әйткәнем, Сталин бик шикшел кеше булган. Шуңа күрә ул һәр вакыт курыккан, аңа һөҗүм итәрләр дип. Шуңа күрә диңгездән дә, өстән дә, һавадан да бер каян да караган очракта, бер каян да күренми, әлеге дачаның яшел төс булуы аркасында нәкъ менә шушы дачаның үзе. 45 минутлык экскурсиядан соң шуны аңладым, Сталинның комплекслары бик күп булган. Беренчедән ул кичкенә чакта авырган оспа белән һәм аның бите бөтенләй шадыра булган. Шуңардан ул оялган. Икенчедән кичкенә чакта булганда ничек шулай килеп чыккан аның сул ягын үземдә күрсәтмим, сул ягын ничектер бер повозка өстеннән үтеп, сул як кулы аның имкәнгән һәм гомер буе ул шуңардан интеккән, ягъни сул кулының бик начар эшләнгән. Хәтта бильярд залында да сөйләделәр, ул бильярд уйнарга яраткан, әмма шушы сул кулының зәгыйфлеге аркасында ул бик кыйнрак килеп чыккан. Стратег буларак ул бик яхшы аны башы эшләгән бильярд уйнаганда, ләкин менә физик яктан бу кимчелек булган. Һәм әйттеләр, аңа эшләгәннәр икән бильярд уйнаганда киене кыскарак итеп һәм сукканда удар яхшырак булсын өчен менә шушы киенең очына тимер әйберне авырак итеп эшләгәннәр. Дача территориясының уртасында менә игътибар итегез, урнашкан пальма. Элек әле бу дача төзелә башлаган вакытта гына әйтүләре буенча монда фонтан урнашкан булган. Ләкин Сталин килеп җиткәндәрәк әлеге фонтанны җир белән тигезләгәннәр. Ни өчен? Чөнки инде әйткәнемчә, бер нәрсә дә игътибарын читкә юнәлтергә тиеш булмаган Сталинның. Шуңа күрә менә хезмәтчеләрнең дә йорты аерып урнашкан булган һәм хәтта фонтанның тавышы да Сталинның игътибарына комачау, аңа Сталинга комачау итеп игътибарын читкә юнәлтергә мөмкин булган. Һәм шуңа күрә монда бүген фонтан юк, үсеп утыра матур гына әнә пальма. Сталинның дачалары барысы да бер типта эшләнә. Барысы да яшел төскә буяла. Эш кабинетлары һәр кайда Кремльдәгесенә охшарга тиеш була. Бөек юлбашчы музыка тыңларга яраткан. Китап корты да булган. Көненә 300 бит әсәр укыган. Шкафлары төрле юнәлештәге әдәбият белән шыплап тула.
Йокы бүлмәләр һәр дачада берничә. Берсендә ятып, төн уртасында торып, икенчесенә күчеп ятарга да мөмкин була. Шул кадәр шикшел булган, үзенә һөҗүм итүләреннән курыккан. Сталин исә шушы сукмаклардан менгән һәм нәкъ менә шушы әйтәләр, менә бу ишекләр Сталин чорыннан бирле сакланган. Һәм аның кичкенә генә бер сыры бар. Әйдәгез, менә моннан күрсәтик. Ул хәтта менә бу замочный скважина дип атала. Менә монда тишектән караганда икенче ягы күренмәгән, чөнки икенче якта шушындый ук замокның менә бу әйберсе капланган. Шуңа күрә менә бу йозак тишеге аша теге якта кемнең икәнлеген ишетеп тә булмаган һәм бернинди теге заманда күрәсең инде газ үткәрү бик модада булган дип әйтимсең. Хәтта менә бу йозак ишеге аша газ да үткәреп булмаган. Кызын Светлана Аллилуеваны атасы аеруча ярата. Кызы әтисенә уен рәвешендә приказлар яза. Секретарь ролен үтәүче Сталин исә аларны һәрчак башкара торган була. Әмма берсендә Светлана үзеннән 20 яшькә олырак бер егеткә гашыйк була. Сталин белеп ала, ачуы чыга, кызының гамәлен хупламый. Шуннан соң ата белән кыз арасы кинәт кенә һәм мәңгегә суына. Шушы бүлмә исә каминный зал дип атала. Монда халык һәр вакыт күп булган, монда ашаганнар да әле. Төп үзенчәлеге бу бүлмәнең аның түшәмнәре бик биек булган һәм түшәмнәрендә менә шушындый декор элементлары булган. Баксаң, Сталин үзе бик әкрен сөйләшкән. Әкрен дип әйтәйин, тавышын нык кына не громко дип әйтәйин, каты сөйләшмәгән. Шуңа күрә зал үзе бик зур булган. Күреп торасыз, һәм залның бер башында утыручылар залның икенче башында утырган Сталинны яхшырак ишетсен өчен менә шушындый акустик әйберләр уйлап табылган. Менә мондагы бер бүлмәдән диңгез шул кадәр матур күренә. Менә күрсәтеп булыр микән видео аркылы? Әнә тегендә күрәсезме? Шәп бит инде. Иртән торасың, уянасың, каршы якка карыйсың. Каршы якта менә шушындый диңгез. Тагын сөйләделәр, мондагы тәрәзәләр эшләнгән гадәти булмаган пыяладан горный хрусталь. Тау бәллүр була, ялгышмасам хрусталь. Ягъни ул үткәрмәгән кояш нурларын, шуның белән гадәти тәрәзәнең пыяласы исә ультрафиолетны үткәрә, өйдә бик каты эссе була. Менә бу горный хрусталь ул кире җибәргән була кояш нурларын, шул рәвешле өйдәге температура үзгәрмичә менә ничек бар шул килеш сакланган. Сталин купшылык яратмаган. Карават, өстәл һәм кием эләргә шкаф булса, шул җиткән дигән. Сталин гап-гади солдат юрганы белән ябынып ята торган була. Баскычлар турында да әйтергә кирәктер. Ул гадәти булмаган форматта эшләнгән. Сталин заманында баскычларның биек бу итеп эшләнгән. Ә монда исә алар бермә-бер кыскарак. Ни өчен шулай? Чөнки Сталинның аягы гарибрәк булган. Һәм шуңа күрә атлап барганда аңа җиңелрәк булсын өчен бу баскычлар кыскачарак эшләнгән. Шушы бүлмәдә урнашкан булган кинозал. Сталин менә шушы диванга утырып кинолар карый торган булган. Һәм беләсезме, бөтен илгә чыгасы киноларның премьерасы нәкъ менә Сталинның күзләре аша үткән дип әйтик мисал. Ул чөнки яңа чыгасы киноларны караган шушы диванда утырып һәм ошый икән, аңа ошаса бөтен илгә прокатка чыккан ул кинолар. Әгәр дә ошамый икән, ул әйтә торган булган икән, булды җитте. Туктатыгыз, әнә теге тишекләрдән чыга торган булган фильм. Әйдә, дальше карамыйм, бу фильмны прокатка чыгармыйбыз. Әйдә, Чапаевны кабыз дип әйтә торган булган. Һәм аның яраткан фильмы булган нәкъ менә Чапаев турында, монда экскурсиядә әйтүләре буенча, ул аны үз гомерендә 40 тапкыр караган. Бөек юлбашчының үлеменнән соң Сочидагы дачаны чит ил делегацияләре өчен кунак йорты итеп файдаланалар. 1991 елда ул шәхси кулларга, төгәлрәк әйтсәк, Зеленая Роща шифаханәсенә күчә. Бүген исә Сталин дачасы шул шифаханәнең бер корпусы булып санала. Каягына барсаң да менә шуның ише музейларда сервисның эшләп, җүләп эшләнелмәвенә шаккатасың. Килдек кафега. Һәм менә монда кафеда бар меню. Менә картофель фри саталар 200 сум, әйме. Тавык наггетслары 200 сум, соус менә 50 сум, свежее разливное пиво 200 сум. Ну, жаль, монда җүләп ясап булмый
Мәсәлән, Сталин чорындагы ризыкларны матур итеп, тәмле итеп эшләсәң, бик әйбәт булыр бит инде. Ну, ничек инде менә Сталин дачасына килеп 200 тәңкәгә свежее разливное пиво эчеп утырасың. Әлбәттә, бу бик зур сорау тудыра. Күрәсең, шушы болай да ярый дигән принцип буенча шуны эшлиләр, саталар һәм акча эшлиләр. Менә шушы чорга туры китереп, матур итеп эшләү турында беркемнең дә башына килми андый идея.